Ғашықтар күніне арнап 18 февраль күні АКФ клубында дәрттілі дискотека болдырыла. Башқұрт эстрада үшін ғадайти көрініш деп әйтер хин бәлкі гүлмері. Мен жоқ деп айтамын ғадайти түгіл, сөңке афишаға көз алхақ мақсус қунақ Американан Лиана Хабибулина теген юлдар иқтибарды еліп етті. Һәм бүгін Башқұрт эстраданың еңсағау тауыштарының бірі бізді қунақта. Лиана, қайырлы ерті. Хәйрле иртә. Оештырышларга без рәхмәт әйтәбез, чөнки улар һине Башкортстанга кайтарган. Был озакка мәллә. Касан юл тотаһың кире Америкага? Әйе, мин туган ягымды бик нык хагынам. Шуга ярты ел һайын кайтып йөрергә тырышам. Ярты ел һайын. Ярты ел һайын. Махсус самолеттан мәллә, Лиана? Махсус самолет Алла бирһә булыр дип ышанам. Узакламай. Әйткәндә, социаль селтәрҙәрнең береһендә һинең фотоһүрәтең атап булғайным. Бактыһаң, һин унда Лос-Анджелеста ниндәйҙер бөтә дөнья Азиямы әле Азиат кино фестивалендә ҡатнашҡаның, ошо хаҡта тулыраҡ һөйләп китһәң. Ой, ул Asian World Film Festival дип атала. Унда инде минең электән бирлек бик зур хыялым тормошка ашты. Мен электән бирлек хыяллана инем кызыл келәм буйлап башкорт күлмәгендә үтәргә. Һәм шул хыялым тормошка ашты. Мен весь образымның авторы Сәлимә Усмановага зур рәхмәт. Мине весь йыйындырып, киендереп, самолетка ултыртып ебәрде дип әйтергә мөмкин. Һин тимәк Өфөнән осып киткәнең мәлемендә? Юк, мен да Өфөлә әзерләндем дә. Шул яйгәһен кайтканда монда весь Сәлимә ме әзерләнеләйтенде һәм октябрь айында августта Америкага астым да, шан октябрьдә шул фестиваль үтте. Һин бит әйттең, электән килгән хыялым тормошка ашты дип. Хыялдарың һинең гомумән тормошка ашамы? Әлеге көндә нинди хыялдар белән яшәйһең? Хыялдарым мен зур. Шул күбрәк иҗат ягынан инде әлбәттә. Мына ошо гомумән алганда ошо кинофестивальгә ла бару шул иҗат менән бәйле бит инде, чөнки үткән елда майда безнең Етеген фильмының премьераһы үткәйне Лос-Анджелеста. Лос-Анджелеста, әйе. Афарин. Әйе, Айгөл апай, Лайен һәм Авраам Лайендарга зур рәхмәт инде. Улар шул тиклем матур премьера оештырдылар. Һәм шунда ошо Asian World Film Festivalдың директоры ла премьерага килгәйне. Һәм шунда уның менән танышып, ул әйткәндәй дә бернисә башкорт фильмдарыңды миңа ебәртеп, мен да етеген һәм тагын бернисә безнең кыска метрлы фильмдарды ебәрдем. Тик кызганыска каршы ул фестивальдә безнең фильмдар катнаша алманы, чөнки унда тулы метрлы фильмдар кирәк ине. Әмма шулай да күрһәттегез Лос-Анджелес яшәгән халкына. Лос-Анджелес яшәгән халкына мин безнең башкорт культураһын күрәттем дип әйтергә мөмкин. Афарин. Әйе, һәм Алла бирһә, икенче елда директор әйтте, һезнең тулы метрлы яңа фильмыгыз булһа, икенче елга алып кил дип әйтте. Демәк, унда ниндәй фильмдар баралар инде? Из Уфы с любовью дип Лос-Анджелеска бәлки барып. Алла бирһә, һәм Бабич дигән фильм төшерелә шикелле. Бабич әйткәндәй. Шул ике фильмдарда Алла бирһә, шул ниндәй фильмдар тулы метрлы була, шуны Алла бирһә. Шул кинофестивальгә үткәрергә тырышырбыз инде. Менә башкалабызда бит инде төрле саралар үткәрелеп тора. Башкортса бит инде үз телебездә. Сит илдә буның менән кыенракмы? Һин әйттең бит инде Айгөл Лайен белүебезчә, аңлаусыз Башкортстандан китеп Лос-Анджелеста яшәп. Әйе, мин Америкала башкортлар менән бик тыгыз аралашам. Шул Лос-Анджелес, Лас-Вегас яктарындагы яшәгән башкортлар менән күрәген, чөнки Америка зур һәм Нью-Йорк яктагылар менән ул хәтлем тыгыда аралашырга килеп сыкмай. Тик шул Лос-Анджелестагылар менән майда шул Һавантуй үткәрдек. Анда безнекеләр күпме ул? Безнекеләр дип әйткәндә мин башкортларда. Был Һавантуйда 60-70 кеше булды шикелле. Нисек һез осраштыгыз һәм бына һин тәүге тапкыр Лос-Анджелеска барганда? Шул беренче контактташа аралаша башлайбыз инде. Контакт селтәре башлай. Осраша башлайбыз инде. Әйе.
Тимәк, күбрәк интернет селтәрендә әйткәндә тугандарың менән, дусларың менән интернет аша. Алай да шул скайп бар, алай да скайп бар. Бигрәк нык һагынырым. Америкага баргас 2 айдан һуң мен һагынып илай башлыйм. Шуңа еш кайтырга тырышам. Киләсәктә кайтырга теләмәһеңме? Төпләнеп, Башкортстанда төпләнергә теләмәһеңме? Алла бирһә, әле мөмкинчелек булганда тегеләй була йөрергә мөмкинчелек булганда йөреп калабыз. Соңгы вакытта без һинән яңа йөрдәр нишләптер ишетнәбез, әмма ләкин яңа клип тиздән премьера күрү торганда ишеткәйник. Ул клипты ма 1 ел элек төшердек дип әйтергә мөмкин, тик моңа мен бик тазаланып төшергән шикелле уф дип. Юк, 1 ел уны эшләү озак вакыт инде ул. Шуга ма был тапкыр кайттым. Америкала булгас шуга эш туктап калган. Шуга хәзер ма быел Америкага китер алдыннан премьера күрһәтеп юл тотырга өмет итәбез инде. Ысын яхшы клиптар, профессиональ клиптар шулай 1 ел эшләнергә тиештер инде. Бәлки күбрәктер, без белмәйбез. Бәлки Лианың тагы бер иң яхшы клибы 10 ел эшләнгәндер. Кем белә? Әйткәндәй, яңарак дип 1 минут элек Илгиз Абдрахманов менән һезнең клибыгызда каранык. Яңа дуэттар касан була? Касан Риана менән йырлай башлайһың? Касан Адель менән Карарбыз инде, карарбыз. Алла бирһә. Монда нияттер бар. Нияттер, хыялдар гел була инде ул. Адель миңа үзе язһа, бәлки килешербез. Ә ниндәй йырҙар бына үҙең ижад итәһеңме гомумән, әллә үҙҙәре һине эҙләп табалармы? Төрлөсә килеп сыга. Үҙем дә күп йырҙар үҙем ижад итәм. Тик ма кайберендә йырҙарҙы яҙган кешеләр үҙҙәре лә миңә тәҡдим итәләр инде. Ма ошо йыр ма һиңә килешә, әйҙә һин йырла әле дип. Ешқа тәҡдим итәләр. Ҙур рәхмәт, Лиана, беҙҙең студиябыҙҙа йәмләп килгәнең өсөн. Саҡырғанығыҙ өсөн ҙур рәхмәт, саҡырып тороғоҙ. Әлбиттә. Саҡырып тороғоҙ, әйткәндә бездә... Ҡайтып тор йышыраҡ ти. Беҙҙә лә скайп бар, беҙ скайп аша бәйләнешә алабыҙ. Киләсәккә, яраймы? Бөгөн беҙҙә ҡунаҡта Американан ҡайтып өлгөргән йырсы беҙҙең яҡын дуҫыбыҙ Лиана Хәбибуллина булды. Һиңә уңышлы көн теләйбеҙ.